Исәнмесез? Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда батырларның данын мәңгеләштерәләр. Игелекле үй бәйрәме күршеләрне якынайта. Шәхси ярдәмче хуҗалыклар ничек яши? Ознакай үз батырларын онытмый. Күктәке авылында үзләренең хәрби бурычларын үтәгән вакытта һәлак булган батыр егетләр Мама Юсупов Тимур Бәхтияр улы һәм Сайфуллин Руслан Рөстәм улы истәлегенә мемориаль такта ачылды. Чарада район җитәкчеләре, хәрби комиссар Рәдиф Камалеев, солдатларның якыннары, авылдашлары, дуслары катнашты. Тимур Мама Юсупов 1993 елның 21 ноябрендә Ташкентта дөньяга килә. 2002 елда аларның гаиләсе Күктәке авылына күченеп кайта. Мәктәпне тәмамлагач ветеринария академиясына укырга керә. Армиядә хезмәт итүне өстенрәк күргән егет 1 елдан үз теләге белән ил алдында хәрби бурычын үтәргә китә. Аннан контракт буенча кала. 2014 елда ул Кырымны кайтарган өчен сугышчан батырлыклар өчен медальләре белән бүләкләнә. Тимур Бәхтияр улы 2015 елның 5 майында махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак була. Алар чынлап та безнең өчен геройлар, безнең герой егетләребез. Аларга инде бик зур рәхмәт, әти-әниләренә бик зур рәхмәт. Шундый герой, батыр егетләр үстергәнегез өчен бер нәрсәдән дә курыкмый торган чын Россиябезнең патриотлары. Руслан Сайфуллин Күктәке мәктәбендә 9 сыйныфны тәмамлагач, Әлмәт физкультура техникумында белем ала. Армиядә хезмәт итә. Аннан кайткач гаилә кора. 2 баланың яраткан әтисе ул. Без булмасак кем дип ул ватаныбызга тугрылык үрнәге күрсәтеп контракт буенча хезмәткә алына. Руслан Сайфуллин быелның 3 майында батырларча һәлак була. Армиядә хезмәт итеп кайттылар. Хезмәт итеп кайтсалар да яңадан да менә чыннан да илебезнең халкы, авылыбызның кешеләре, әти-әниләре, туган тумачалары исән сау булсыннар, сәламәт булсыннар, тыныч яшәсеннәр дип алар кабатта менә үз теләкләре белән киттеләр инде. Чыгышлардан соң катнашучылар геройларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мемориаль такта ачылганнан соң алар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Төп темаларга Татарстанда 468 мең шәхси ярдәмче хуҗалык исәпләнә. Республикада авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерүдә аларның өлеше 41,4% тәшкил итә. Бу 98,2 миллиард сум дигән сүз. Әлегәчә республика фермерларга ярдәм итү чараларын саклап кала. Ел саен Татарстан бюджетыннан 500 миллион сумга кадәр акча бүлеп бирелә. Росстат мәгълүматларына караганда, шәхси ярдәмче хуҗалыкларда 42% сыер, 46% кәҗә һәм сарык, 49% ат исәпләнә. Ләкин соңгы 5 елда шәхси ярдәмче хуҗалыклар саны 29, крестьян фермер хуҗалыклары 25, тармактагы шәхси эшмәкәрләр 45%-ка кимеде. Шулай да мал-туар асрап яшәүче каһарманнар әле бар. Шундый гаиләләрнең берсе белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. 5 берәмлек трактор, моннан тыш күп санлы җәшкечләр, ургычлар, печән әзерләгечләр, кече авылда яшәүче мишнәр гаиләсендә менә шушындый зур байлык бар. Ә иң мөһиме, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнер өчен теләк бар. Валентина Александровна Глазова кичүдә туып үскән, яшьрәк вакытларында читтә яшәсә дә һаман мал-туар асрап, мал-туар тәрбияләгән. Әти-әни гомер мал тотты, башканы белмим дә мин, шуңа күрә һөнәрем дә терлекчелек белән бәйле булды. Бозаулар үстердем, ди Валентина ханым. Некоторые не имеют представления, что такое работать, допустим, на ферме. Даже работать дома, вот сельское хозяйство держать, допустим. Кайберләр мал асрап яшәүнең нәрсә икәнен дә белми, терлекчелектә эшләүне әйткәндә юк инде. Техникасы кирәк, эшче көчләр кирәк. Яллый башласаң файдасы калмый. Шуңа күрә без гаиләбез белән бергәләп эшлибез. Но мы стараемся, мы всей семьей занимаемся этим делом. Бүген Валентина ханым тормыш иптәше Александр Мишин, энесе Юрий Плотников белән бергәләп 9 баш үгез симертә 5 сыер сауа. Шул тиклем малны ашатып тәрбияләп тору өчен башта үзләренең паҗирләреннән файдаланганнар. Соңрак авылдашларыннан сатып алалар. Бүген инде үзләре эшкәртә торган биләмәләр 60 гектар тәшкил итә. 20сендә бөртекле культуралар, 40ында азык культуралар игәләр. Урожай мы нынче собрали очень хороший, зерновых 23 центнера с гектара. Уңыш быел бик яхшы булды. Бөртеклеләрне гектарыннан 23 центнер алдык. Люцерны да шәп булды. Маллар бик яратып ашый аны. Очень хорошо. Трава очень хорошая, очень сладкая, и скотина очень любит ее. Гомумән алганда, Кичү авылы җирлегендә 35 шәхси ярдәмче хуҗалык исәпләнә. Кичү һәм Нагорный авылларында бергә 52 баш мөгезе эретерлек санала. Шуларның 47-се савым сыеры. Держат скот на мясо, скажем. Потом, кроме этого, это вот такие хозяйства, как Глазунов,
Ол халкы малны ит өчен асрый. Араларында Глазунов Николай Александрович, улы Александр белән Глазов Роман, Мишин Александр, Плотников Юрий, Масленников Алексей айруча актив үсештә. Юрий, Масленников Алексей. Вот эти все люди очень активно развивают животноводческое направление. Радиф Ануманов, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел дәвамында берничә тапкыр Нефтяников урамы 11 ай йортында яшәүчеләр күршеләр бәйрәмен оештыра. Очрашуны алар игелекле өй дип атаган. Әлеге йортның ихлас кешеләрен без дә күреп кайттык. Көтмәгәндә башланган яңгыр да бәйрәм кәефен төшермәде. Мондый очрашулар биредә гадәткә кергән. Нефтчеләр урамы 11 ай йортында яшәүчеләр яңа елда җыелышып барлык балаларны котлый һәм балаларны яклау көндә дә күмәк бәйрәм итә. Сегодня это наши соседи все решили сообща устроить такой праздник. Бүген дә безнең күршеләр күмәкләшеп бәйрәм үткәрергә булды. Әниләр, әбиләр бик күп тәм-том пешергән, балалар иҗатта сынашты. Безнең йортта балалар күп, бөтенесе үзара тату. Любознательные, от мала до велика в нашем доме детей очень много. Вот, и очень все дружные. Без бәхетле, кайгыртучан һәм күңелле күршеләр ди халык. Ярдәм кирәк чагында да гел актив бердәм. Подъезд всегда чистый, хороший, всегда убрано. Подъезд гел чиста, күршеләр һәр чак игелекле. Күптән түгел 3 песи баласын калдырганнар иде. Көн дәвамында өебездә аларга хуҗалар табылды. Благодаря доброму дому. Юлия әлеге йортта 3 ел яши. Борис белән алар иҗади паргына түгел, олы йөрәкле кеше дусларыбызга ярдәмләшеп яшәүче яшь гаиләдә. 9 сентябрьдә узган туйларына кунаклар аларга чәчәк урынына эт-песиләргә азык алып килгәннәр. Мы решили сделать небольшое доброе дело. Борису вообще изначально я предложила идею со сбором корма. Без зур булмаган игелекле эш эшләргә булдык. Башта Бориска ул идеяны мин тәкъдим иттем. Танышларга бүләк савытына салыгыз да алып килегез. Без бик шат булачакбыз дидек. Пакет подарочный будет шикарный. Чыннан да, игелекле йортның яшьләре генә түгел, туй кунаклары да изге эшкә өлеш керткән. Булатниковлар җыйган күчтәнәчләр әле тапшырылмаган. Теләгегез булса, кушылыгыз, тамчыдан күл җыела ди Борис. Мы не про то, что это на регулярной основе можно делать, хотя это тоже здорово. Без үз үрнәгебездә мөһим вакыйганы игелекле, файдалы итеп булуны күрсәттек. Событие сделать еще что-то доброе И полезное. и полезное. Очрашу урыны музей. Күптән түгел генә Габдрахманда ачылган иҗтимагый үзәк якташларның күрешү урынына әверелгән. Бирдә күпләре төбәгебезнең тарихы белән танышудан тыш, дуслары, туганнары, якыннары хакында мәгълүмат эзләп килә икән. Әле яңа гына ачылган булса да, Габдрахман авылы музейының башка музейлар каршында мактанырлык сүзләре инде бар. Биредәге экспонатлар саны гына да 1500-дән артып киткән һәм ул көн саен тулылана бара. Иҗтимагый үзәк исем астында билгеле булган музей ишек алдыннан ук башлана. Музей бинасы исә архитектор Айрат Хәмидуллин проекты буенча булдырылган. Аны авылдашларына Тахавуддиновлар һәм Җәләевләр гаиләсе бүләк итте. Архив документларын һәм экспонатлар җыюда авылдашлары зур ярдәм күрсәтте. Алар 8 залда 5 коллекциядә тәкъдим ителә. Мисал өчен төбәгебездә яшәүче хайваннар һәм кош-кортларның таксодермик коллекциясе, милли костюмнар, агач һәм балчык савыт-саба, эш һәм сугыш кораллары, көнгөреш предметлар. Булар барысы да беренче чиратта Габдрахман кешеләренә кызык. Безгә һәр көнне киләләр, менә үткән кешеләрдә токты, күрше авыллар киләләр. Күп кенә Сибир якларыннан, Ростов-на-Доnuдан кайтучылар да, Иркутскидан килгән кешеләр булды. Менә хәзерге көндә инде предприятиелардан ветераннар килә, райподан ветераннар килде, завод ветераннары килде. Шулай журналистлар ветераннарыбыз килеп, бездән күп кенә мәгълүмат алып, карап, танышып киттеләр. Мисал өчен 3нче зал авыл мәгариф системасына кагыла. Дөресрәге узган гасыр башына караган мәдрәсә эшчәнлеген чагылдыра. Моннан тыш биредә заманында ямщиклар станциясе булган авыл күренешендә урын алган. Казан-Оренбург трактында утырган Габдрахман авылының көрлеге ул заманнардан ук билгеле булган. Безнең музей эш көннәрендә эшли, иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр, 12-дән 1-гә кадәр төшке аш. Кыру бушлай безнең музейга. Радиф Ануманов, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер спорт темасына. Юбилейный бус сарайында Ярославльның Лока 76 һәм калабызның Спутник командалары кәшәкәләрен кисештерде. Нәтиҗәле реванш. Спутник белән Лока 76 хоккей командаларының икенче очрашуы кунакларның тиз голыннан башлана. Уенның 47-нче секундында Ярославльле Владимир Конов төгәл була. Күптә үтми кунаклар 4-тә кала һәм Роман Говорков күпчелекне тормышка ашыра. Тәнәфескә якынрак Илдан Галеев Әлмәтнең Спутник хоккей командасын алга чыгара. Шул ук вакытта диярлек көндәш исәпне тигезли. Беренче тәнәфескә 2-2 исәбе белән китәләр. Икенче период хуҗаларның яхшы һөҗүменнән башлана. Аны Рәшит Самигуллин һәм Степан Терехов башлый. Төгәл ыргыту
белән Динар Әхмәтшин нокта куя. Уенның уртасында Илдан Галеев икенче алкасын кертә һәм исәп 4-2-гә әйләнә. Лока 76 җавап кайтара һәм калышыны киметә. Хуҗаларның кергән алкасы һәм кунакларның тиз җавабы белән эпизод тагын бер кабатлана. Рәшит Сабигуллинның төгәллегенә Григорий Козлов җавап кайтара. 5-4 исәбе белән уен азагына якынлаша. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.